Яшел үзен зираты. Ялчыкта халяк булган ял итүчеләрнең өчесе шушы районнан иде. Икесе бер нәселдән. 47 яшьлек Айрат Хаялиевны бүген җирләделәр. Ул ялга 11 яшьлек кызы, энесе һәм туганнары, дуслары белән барган булган. Агач алар яшеренгән палатка өстенә ава. Мы вместе поехали, вместе отдыхали. Барыбыз бергә көне буе ял иттек. Кич 6 тирәсендә яңгыр коярга тотынды. Мин башка чатырда идем. Абый, ике туган энебез, хәзер РКБда ятучы туганнар бер чатырга керде. Алар өстенә бер үк вакытта 3 агач яуды. Все внутри. Барыбыз да чатыр эчендә яңгырдан качкан идек. Агач төшкәч, мин дә ботаклар астында калдым. Тик мине беренче чыгардылар. Син кем, телефонын кая дип сорадылар. Кулдан кулга тапшырдылар. Меня вытащили первого, потом... Бик инсаплы, бик йомшак кеше. Бер качан отказы бер кемгә юк ие. Нәрсә сорасаң, бөтен эшкә беренче барадыр ие. 17:44-тә бер болыт та юк. Монда видеода күренә. Казаннан Җәләлиевләр гаиләсе чатырлы лагерьгә 2 кечкенә балалары белән барган булган. Ләйсән сүзләренә караганда, һава торышы кискен начарлана. Башта яңгыр ява, аннары көчле җил күтәрелде ди. Гаилә чатырда яшеренергә була, әмма анда озак саклана алмыйлар. Җил давыл килеп ишетте инде. Палатканы күтәреп ыргыта башлады. Без өч яктан палатканы тотып тордык. Чыгыгыз палаткадан, барыгыз да чыгыгыз палаткадан дип кычкыргач инде без тиз генә чыктык. Анда уже агачлар авадыр инде ул вакытта. Без курктык, балалар бик куркты инде. Тиз генә әйберләребезне җыйдык та кайтып киттек. Шул кичтә Ялчыкта 10 кеше халяк була. Шуларның 8-е Татарстаннан. Бу Казан, Биектау, Яшелүзән һәм Питрәч районнары халкы. Араларында Күйек бистәсеннән 2 нәни баласы белән 32 яшьлек хатын-кыз да бар. Сабыйларның берсе әле быел гына туган булган. Медицина ярдәме сорап 20 кеше мөрәҗәгать иткән. Уртача һәм авыр хәлдәгеләрне хастаханәгә язатканнар. Состояние пострадавших были разные. Китергәндә зыян күрүчеләрнең кайсыларының киселгән, сыдырылган җәрәхәтләре дә бар иде. Икенчеләренең баш мие селкенгән. Авыр хәлдәге пациентларда булды. Сөякләре сынган, эчке органнарына зыян килгән кешеләрне кабул иттек. Әйтик, берсенең бут сөяге сынган. Шул ук вакытта давылның бер өлеше Татарстанга да кагыла. Көчле җил ут чыбыкларын өзә, түбәләрне кайыра, агачлар авып, автомобильләргә зыян килә. Агачлар балалар лагерьләрендә дә ауган. Әйтик, мираста калын нык имән дә җилгә каршы тора алмаган. Повалило 5 деревьев. 5 агач ауды, шуларның берсе зур имән. Аны урманчылар кисеп алып чыгарды. Каеннар һәм 2 тупыл. Давылда корылмалар зыян күрмәде, балалар да исән сау. Кичке якта, точно вакытын хәтерләмим, җил чыкты, яңгыр китте. Һәм инде шулай хәл башланганга без инде балаларны сразу корпусларга керттек. Бу вакытта давылдан елгаларда дулкыннарның биеклеге 1 метрга күтәрелә. Зөя елгасында көймәдә йөрергә чыккан 10-тән артык кеше суда кала. Бәхеткә янәшәдә Павел Матвеев кебек битараф булмаган кешеләр яши. Ул гидроциклына утырып 11 кешене коткара. Лодку прибило на мель. Бер гаиләнең көймәсе кымга терәлгән. Анда 2 бала, аларның әти-әнисе иде. Көймәгә дулкыннар су тутыра. Аларны коткарып кына кайттым. Танышларым шалтырата. 7 кеше көймә белән елгага чыгып киткән иде диделәр. Алар юнәлгән урынны утраулар аша барып эзләп таптым. Анда әйләнеп капланган көймә жилетлар йөзеп йөри, ә үзләре юк. Эзли көймәдән 500-600 метр ераклыкта төрле җирләрдән таптым. Бер урында ир кеше, хатыны һәм 2 баласы аңа ябышкан. Мине җибәр, балаларны алды. Тиз генә балаларны утыртып, үзен сөйрәп диярлек ярга кадәр чыктык. Шимбә көнне булган давыл түбәләрне куптарып, агачларны аударып кына калмый. Зия утрау шәһәрчегендә менә шушындый каркасы тимердән булган ишек тупсасыннан сынып төшкән. Аның авырлыгы бер дә әз түгел. Димәк, мондый ишекне ватыр өчен җилнең тизлеге нинди булырга тиеш? Шул ук кичтә Лаеш районының Боровое Матюшин авылында 14 яшьлек кыз да халяк була. Икенче көнне хөкүмәт йортында гадәттән тыш хәлләр комиссиясенең чираттан тыш утырышын җыйдылар. Монда ачыкланганча, давыл сәбәпле республикада 11 мең кеше утсыз калган. Казанда яшен сугып берничә станция сафтан чыга. Татарстанның гадәттән тыш хәлләр министрлыгына Лаеш, Яшелүзән, Кама тамагы, Питрәч, Апас районнарыннан агачлар ауды дигән 40-ка якын хәбәр килә. Прошу всех ориентировать. Торак коммуналь хуҗалык тармагы буенча һәркем үз торак фондларын карап, тикшереп чыксын. Түбә ябу кебек беренче әһәмияттәге эшләрне тиз тәмамларбыз дип өметләнәм. Биналарны явым төшемнән саклау зарур. Социаль яктан мөһим объектларны төзекләндерүгә күпме акча тотылачагын санарга кирәк. Беренче вице-премьер сүзләренә караганда, вәзгыятьне республика рәисе шәхси контролендә тота. Рөстәм Миңнеханов зыян күрүчеләргә барлык ярдәмне күрсәтергә кушкан. Яшелүзәндә бу эшкә керешкәннәр инде.
Первоначально мы оказываем помощь семьям по вопросам погребения. Иң беренче туганнары хәлак булган гаиләләргә аларны җирләү мәсьәләсен хәл итәргә булышабыз. Аннары зыян күрүчеләргә нинди ярдәм кирәклеге ачыклана. Кемгәдер психолог ярдәме кирәктер бәлки, тиз арада эшләячәкбез. Безнең соцработниклар информацияны алдылар, спискларны җыйдылар. Бөтен гаиләләргә без булышабыз, без аларны ташламыйбыз. Давыл китергән зыянны бетерү эше әле берничә көн дәвам итәчәк. Яшел Үзән районыннан Рания Абдрахманова, Рамил Шәйдуллин, Данил Филатов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.